Сәхнә түрендә сабан туйга дип бүләк җыялар. Шул арада мәйданны яңгыратып гармунчылар килә. ТССРның 100 еллыгына багышлап махсус 100 гармун ясаганнар. Мөслим районына Россиянең 45 төбәгеннән 500дән артык делегат җыелган. Кунакларны президент Рөстәм Миңнеханов сәламли. Сабан туй аша без үзебезнең гореф-гадәтләребезне, үзебезнең ата-бабаларыбыздан килгән гадәтләрне сакларга зур мөмкинлек. Шуңа күрә Сабан туй безнең өчен зур бәйрәм. Сезне һәммәгезне дә бүгенге зур бәйрәм белән Сабан туй белән котлыйбыз һәм уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә. Бу 11-нче бөтен Россия авыл сабан туйы. Кунаклар да бәйрәмнең оештыру дәрәҗәсен югары бәяли. Кадерле достар, Башкортстан Республикасының күп милләтле халкы исеменнән Һабантуй байрамында катнашучыларны ихлас тәбрик итәм. Һабантуйның әһәмияте уның уникальлегендә, кунакчылык традицияларын һаклауда һәм төрле милләт кешеләренең берләшүендә. Мордовия, Удмуртия, Ростов, Бурятия, Иркутск, Омскидан килгәннәр. Россиянең төрле төбәкләрендә гореф-гадәтләрне, мәдәниятне һәм телне саклап яши татарлар. Yaştaki yerler şartladı beyler. Bunun yaşlar tozu var. Hatınları boşatmayın. Bu Sabantoy bayramı indi o bizim için yüzük qaşı degan söz tatarlarının. Şuna göre bik zor bayramı biz, bik yaratabız. Biz o Sabantoy'unu bik sağındık. Barıгызга da bik zor selam. Çileba ilkesinden. Гореф-гадәтләрне яшьләргә дә тапшыру шарт. Шуңа Шаян ТВ каналы да бирде. Шаян ТВның гомумән алганда төп максаты балаларга татар теленә мәхәббәт уяту, татар телен популярлаштыру. Җайдаклар көрәше бу. Атка атланган килеш берсен-берсе тартып төшерергә тиешләр. Кем егыла, шул оттыра. Тамашаны Татарстан президенты да күзәтә. Главный трофей ждет своего победителя. Татар тукымлы ат чабышында финишка беренче булып Айхан кушаматлы ат килде. Ул Кайбыштан. Жакиларны күргәчен куркып та җибәрде, ашаттырды беренче кругта. Аннан соң аңлыйсың, атың синең шабала. Президент призына узган чабышларда арчадан килгән атка тиңнәр табылмады. Җиңүче кубок һәм автомобиль белән бүләкләнде. Главный приз главного победителя. Сабан туйының йөзек кашы көрәш Мөслимдә бил алышырга Россиянең 23 төбәгеннән 130 пәһлеван килгән. Катлаулы көрәштә Муса Галләмов баш батыр булып танылды. Дуслар белән күрешү, аралашу инде шул. Күп дуслар белән Сабан туй соревнованиеларда гына күрешеп сөйләшәбез. Сабан туйында көрәш һәм ат чабышлары гына түгел, чүлмәк ватуда бик популяр спорт төрләренең берсе. Күргәнегезчә, менә ни буе чират төзелгән. Әлеге төрдә без дә үзебезнең осталыгыбызны сынап карарга булдык. Татар базарында бизәнү әйберләре, кием салым һәм әлбәттә аш-су тәм-томнар. Бу Сабан туй безнең өчен инде бик зур имтихан булды. Әлбәттә 2 ел дәврендә инде без шушы бәйрәмне көттек, әзерләндек. Үткән ел инде үтәлмәде шул пандемия сәбәпле. 40 меңнән артык тамашачы Сабан туй бәйрәмен карап хузурланды. Киләсе елга 12нче бөтен Россия авыл Сабан туйы Мордовиядә узачак. Мөслим районыннан Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.